Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезнең игътибарга хәзер Чыңгыз Айтматов повесте буенча эшләнгән Кызыл яулыклы гүзәлкәем дигән радиоспектакль тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы һәм режиссеры Гали Хөсәенов. Тапшыру магнитофон тасмасына 1964 елны язып алынган. Рольләрне башкаралар. Автордан Шәүкәт Биктимер, Асыл, Шәхсәнәм Әсфәндиярова, Асылның әнисе Асия Харисова, Җантай, Дилүс Ильясов, Хәдичә, Асия Галиева, Кода, Габдулла Фәтхуллин, Әлибәк, Әсфәр Шакир, Бай Тимер, Дамир Хәйруллин, Амазулов, Ринат Таҗетдин, Шофер, Рауил Шәрәфи, Бала, Әминә Гобәйдуллина, Самат, Әминә Вәлиева. Радиоспектакльнең беренче өлеше яңгырый. Барысы да әллә ничек, һич көтмәгәндә башланып китте. Мин үзем балалар йортында үскән кеше. Туганнарым булмаганга, армиядән дустым Алибәк янына кайтып төштем. Ул мине бик яхшы каршы алды. Алибәк миннән бер ел элек демобилизацияләнеп, Балыклы автобазасында эшли иде. Ул елларны автобаза шоферларының бер өлешен колхозларга ярдәмгә җибәрәләр. Бигрәк тә яңа эшли башлаган шоферларга колхоздан кайту юк иде. Шулай бер көнне яңа салынып яткан сыер абзары өчен шифер төяп киттем. Авылга кул сузымы калды дигәндә, ниндидер арыкка кереп баттым. Алга да артка да җибәрми. Машина астына керергә туры килде. Шулай баштан аяк пычракта ятам, ишетәм, кемдер килә. Килеп җитте дә бу, туктады. Кит әле аннан, әби, җанымны кыеп торма әле. Мин әле озак кызынам, көтмә. Ә мин әби түгел, яшь кыз. Яшь кыз? Чибәрсеңме соң? Машина астыннан чык та кара. Ого-го. Ярыйсы. Чибәрсең икән. Э, тик менә кирз итек түгел, ә туфли кияргә иде. Пиджагың да әтиеңнеке ахыры. Ә менә кызыл яулыгың әйбәт. Шунда ул кинәт кенә борылды да, әйләнеп тә карамыйча китеп барды. Үпкәләдеме юкса? Җә инде, ачуланмагыз. Мин бит болай гына. Әйдә утырыгыз. Юк. Утырыгыз инде. Менә шулай. Ничек итеп сүз башларга соң? Кызлар белән беренче танышуым, беренче сөйләшүем дә түгел бит юкса. Һичмасам бер генә борылып карасын иде. Машина янында ни өчен туктаган идегез? Ярдәм итим дигән идем. Ярдәм итим. Чынлап та ярдәм иттегез бит әй. Сез булмасагыз, төнгә кадәр шушы арыкта утырган булыр идем әле. Сез гел шушы юлдан йөрисезме? Әйе, мин фермада эшлим. Ансы яхшы. Ә менә минем колхозга киләсем килмәгән иде. Юл өстендә шушындый ярдәмче очрасын белгән булсам, диспетчер белән тиргәшмәгән дә булыр иде. Эх, Ильяс, Ильяс. Исемем шулай минем. Ә минеке Асыл. Асыл? Туктатыгыз, мин төшәм. Шушы өегез? Юк, шулай да төшим әле. Ну, төшеп тормагыз инде, мин сезне туп-туры өегезгә илтеп куям. Менә шушында. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Баягы җиргә иртәгә дә килеп батсам, ярдәм итәрсезме, ә? Асыл! Кайда лагып йөрисең, Ходай суккыры? Әйдә, тиз генә кер дә өстеңне алыштыр. Димчеләр килде. Ә син кем? Шофер. Шофер булсаң, бар юлыңда бул, торма. Асыл, әйдә, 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 тиз генә, әйдә. Асыл капка төбенә җиткәч, борылып миңа карады. Мин автобазага көн ахырларында гына кайттым. Машинаны юып, гаражга керттем дә, канатына сузылып яттым. Тулай торакка кайтасым килмәде. Ни уйлап ятасың, егеткәй? Акча уйлап ятам. Һей, акчаны уйламыйлар. Акчаны эшлиләр аны. Синең кебекме? Һей! Әнә диспетчер Кадишә килә. Синең яңгадыр инде. О, исәнме, матуркай? Җанты, синмени? Эх, аякларың шәп тә инде. Җә, нәрсәгә текәлдең әле? Аяк күргәнең юкмы әллә? Бетте, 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 бетте. Әйбәт ял итәсеңме, Ильяс? Мамык түшәктә яткандай. Мин сине эзләп килгән идем. Нәрсә? Тагын колхозгамы? Нишләптер бүген ягымлы түгелсең әле. Берәр кызга күзең төштеме әллә? Аның күзе кызларга төшми, бичәләргә төшә. Үзең йортка кергәч, бүтәннәр дә шулай эшләр дип уйлыйсыңмы әллә? Исән булсак күрербез. Лыгырдаудан туктыйсыңмы, юкмы? Баш өсте, матуркай. Ә синең өчен Ильяс путевканы кем алыр? Тагын колхозга? Тагын кирпеч тә тирес ташырганы? Әйе. Бармыйм. Җитәр. Пычрак айкап күп йөрдем. Әнә башкалар йөреп карасын. Син кычкырынма. Наряд бер атнага язылган. Кирәк булса тагын өстәрләр. Өстәсәләр өстәрләр. Мин бармыйм. Ярар алайса. Начальство белән сөйләшермен. Бармасам, Асылны кабат күрә алмыйм бит. Әгәр иртәгә бармасам, гомерем буе үкенечкә калачак. Хәдичә! Әү! Барам! Ни булса шул! Минем әбигә сәлам әйтерсең! Икенче көнне юл буен карый-карый күзләрем талып бетте. Асылның яшь тирәктәй зифа гәүдәсен инде күрмәм микәнни? Иртәгесен дә шул ук хәл. Күрәсең, очратырга язмагандыр. Тукта! Юл читендәге ташта Асыл утыра түгелме соң? Нәкъ минем машина кереп баткан җирдә утыра бит. Бу юлы ул яхшы күлмәк, биек үкчәле туфли кигән иде. Исәнмесез, Асыл. Исәнмесез. Кичә мин эзләп фермага сез килдегезме? Әйе, мин. Нигә? Болай гына. Мин эзләп йөрергә ярамый. Ә минем сезне күрәсем килгән иде. Кияүгә китәсең, димәк. Туегыз кайчан? Тиздән. Асыл, миннән качып йөрмәсәгез иде. Мин сезгә комачауламам, ерактан гына карап китәрмен. Вәгъдәме? Белмим. Ихтимал. Утырыгыз, Асыл. Юк. Сез китегез инде. Шатлан, сине Синьцзян трассасына күчерделәр. Нишләп шатланмыйсың әле? Ә колхозга кем бара? Анда эш бетмәде бит әле. Син бит үзең колхозга җибәрмәгез дигән идең. Элек мин әллә ни дә әйткәнмендер дә. Хм. Угу. Җантай! Ау! Җантай! Әйе. Колхозга син барасың, Җантай. Ал путевкаңны. Хоть дөнья читенә җибәр, барам, Кадишә. Авылда хәзер как раз сугым вакыты. Берәр сарык алып кайтыйммы? О, гафу ит, Ильяс, күрми торам. Комачауладым шикелле. Ычкын тизрәк. Нишләп утырасың әле, Ильяс? Колхозга җибәр син мине, Хәдичә. Мин колхозга барырга тиеш. Акылың бармы синең, юкмы? Мин ничек җибәрим ди, наряд юк бит. Нишләп әле син анда барырга бик атлыгып торасың? Асыл, кичер мине. Кичер мине, талдай зифа гүзәлем. Сиңа әйтә алмадым. Тукта. Асылга әйтеп килә алам бит әле мин. Рейска берничә сәгать соңлап чыгам икән, аннан ни зыян? Мин Асыллар авылына киттем. Аларның йорт янына ук килеп туктадым. Моторны ачып нидер төзәткән булам, ә үземнең күзем капкада. Сездән бик канәгать калабыз, кода. Инде безнең өчен дә борчылмагыз. Үз кызыбыз өчен бер нәрсә дә кызганмыйбыз. Аллага шөкер, кулыбызда мал бар. Эй, байбичә, үпкә рәнҗеш булмас. Яшьләргә Ходай тигезлек бирсен. Мал мөлкәткә килсәк, чит кешегә түгел, үз балаларыбызга бит. Туганлашуыбыз да беренче генә түгел. Ярый, исән бул, байбичә, сөйләшкәнчә җомгага. Әйе, әйе, җомгага көтәбез. Җомга изге көн. Әйе. Ак юл сиңа. Кодагыйга сәлам әйт. Ярый, рәхмәт, байбичә. Хуш, хуш, хуш. Бу тирәгә бик ияләшеп киттең әле, егеткәй. Бу бит сиңа карван сарай түгел. Монда туктап торасы юк. Бар кит. Ишетәсеңме? Сиңа әйтәм. Машинам ватылды, төзәтеп булмый. Әй, машинам ватылды, төзәтеп булмый имеш. Машина төзәтергә тапкан урын. Асыл китте. Кая китте? Мин каян белим? Кая киткән? Кайдан табарга инде? Асыл, йөзеңне бер күреп калсам да үкенмәс идем. Асыл, кайда син? Арыкка җиткәч туктадым да, кабинадан төшеп, җиргә сузылып яттым. Күпме ятканымны белмим. Бер вакыт башымны күтәреп карасам, машинаның теге ягына Асыл килеп баскан. Асыл. Әйдә, әйдә, юлыңда бул, әби. Ә мин әби түгел. Кем соң син? Яшь кыз. Яшь кыз? Чибәрсеңме соң? Ә син кара. Иң матур кыз син. Ә син минем монда икәнне каян белдең? Китапханадан кайтып килә идем. Карасам, юлда синең машина эзләре. Китче. Шуннан соң монда йөгердем. Нигәдер мине шушында көтәсеңдер кебек тоелды. Утырасың, йөртеп киләм. Асыл, сине үзем белән алып китәм. Бөтенләйгә алып китәм. Асыл, кара әле, аккошлар. Ыссык күлдә аккошлар көз көнендә генә була. Яз көнендә күлгә төшкән чаклары бик сирәк. Күлгә төшкәнен күрсәм, бәхеткә диләр. Ә, яр буендагы өйләрне күрәсең? Әйе. Шул инде безнең автобаза. Ә монысы? Кабина. Безнең өй. Кадерлем, миңа бернинди дә өй кирәкми. Тик менә әти-әни генә соңыннан булса да аңласыннар иде. Минем ни гаебем бар? Асыл, беркемнән рәнҗеттермәм сине. Кызыл яулыклы гүзәлкәй генә. Автобазага без иртән генә кайттык. Бик яхшы кыздырып та алдылар үземне. Ләкин сәбәбен белгәч гафу иттеләр. Мин рейска киттем. Алибәкләрдә калдырып китү нияте белән Асылны да үзем белән алдым. Алибәк Нарын янындагы йөк төяү базасында тора иде. Юлда ул үзе очрады. Исәнмесез. Исәнмесез. Исәнмесез, Асыл. Исәнмесез. Кая? Путевканы бир әле, Ильяс. Бир әле. Бир әле. Так, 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 так. Туй рейсы? Нишлисең син? Тукта дим, тукта, тукта әле, тукта, тукта. Шулай язарга ярыймыни соң бит бу документ? Нинди документ? Нинди документ бу? Тарих өчен сакларлар. Тарих өчен, әйе. Ә хәзер бир кулыңны. Котлыйм. Рәхмәт. Котлыйм. Рәхмәт. Кайда яшәргә уйлыйсыз соң? Менә безнең өй. Кабинамы? Әйе. Эй, җегетләр! Балаларыгызны да шунда үстерсезме? Менә нәрсә, Ильяс. Минем квартирага урнашыгыз. Мин начальство белән сөйләшермен. Ә без тиздән үз йортыбызга күчәбез. Бик рәхмәт. Мин әле Асылны гына сездә калдырып торырга уйлаган идем. Ә син бөтен квартираңны бирәсең. Кыскасы, безгә туктыйсыз. Әйе, әйе. Кире кайтканда мине көтеп торырсың. Шунда барсын да хатыннар белән бергәләп хәл итәрбез. Хәзер шулай инде. Хатыннар белән бергә. Әйе, әйе. Туй сәфәрегез хәерле булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Тиздән без йөк төяү базасындагы Алибәк квартирына урнаштык. Базаның юл уртасында булуы да безгә ошады. Юл уңаенда өйгә кагылып ял итәргә, кунып китәргә мөмкин иде. Кыскасы, тормышыбыз әкрен-әкрен генә юлга керә башлады. Безнең Улыбыз туды. Аңа без Самат дип куштык. Ни генә сөйләсәк тә, сүзебез аңа кайтып калды. Яшь ата-ананың сүзе башка нидә булсын инде. Без әйбәт тордык, яратышып яшәдек. Ләкин ул кеше белән без юлда, уйламаганда, нитмәгәндә очраштык. Далон юл участогына илтеп ташлады, дус кеше. Трактор алып килергә кирәк, мотор ватылды. Бәлки монда ук берәр әмәлен табып булыр. Юк, бер нәрсә эшләтеп булмый инде. Моторның тыны да чыкмый. Тормозың эшлиме? Әйттең сүз, тормозсыз йөри дип уйлыйсыңмы әллә? Әйтәм бит, мотор сүнде. Тросың бармы? Булсын да ди. Китер монда. Тагабыз. Акылдан язмагансыңдыр бит. Карышма, дус кеше, тагыл. Мондый җирдә буксирга алмыйлар, шуны да белмисеңме әллә? Эх, син, ишәк, куркак икәнсең. Ал тросыңны. Ни, җавабын үзегез бирерсез, Байтимер әкә. Җавабын барыбыз да бирербез. Менә бу тар һәм текә борылманы үтсәк. Байтимер әкә, А? сез кабина баскычында барыгыз. Ярый. Шоферга ишарә итеп хәрәкәтләребезне яраштырып барырсыз. Ярый, ярый. Уңгарак ал! Уңгарак! Шулай, шулай, уңгарак, уңгарак! Ярый, ярый, әйдә, әйдә, әйдә. Шулай бар. Ипләбрәк. Уңгарак, уңгарак. Нишлисең син анда? Алда машина ипләбрәк дим. Җантай. Уңгарак, уңгарак ал. Әйдә, әйдә. Турыга. Турыга. Ну, бу Уңгарак, уңгарак. хәвефсезлек инженерыннан эләгә инде миңа. Ә, уңгарак, уңгарак борыл. Шулай. Турыга ал, турыга, турыга. Аз гына, аз гына сулга. Шулай, шулай. Соңгы үр. Бер генә текә җир калды. Нык тор, шофер. Әйдә, уңгарак, уңгарак. Шулай. Аһа! Була. Күрдеңме? Молодец! Булды! Ә син курыккан идең. Җиңдек бит, ә? Әйе. Җиңдек. Талонны җиңдек. Талонны җиңдек. Ура! Сез кыргыз язучысы Чыңгыз Айтматов әсәре буенча эшләнгән Кызыл яулыклы гүзәлкәем дигән радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының хәбәрләр чыгарылышыннан соң яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Чыңгыз Айтматов повесте буенча эшләнгән Кызыл яулыклы гүзәлкәем дигән радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы һәм режиссеры Гали Хөсәенов. Тапшыру магнитофон тасмасына 1964 елны язып алынган. Бу хәлне мин икенче көнне үк оныткан да булыр идем. Тик авырып киттем, салкын тидергәнмен. Өченче көн дигәндә генә терелүгә юл тоттым. Тагын бер-ике көннән ярыйсы ук хәлләнгәндәй сизеп торырга уйладым. Асыл, күршеләр белән сөйләш әле. Самат янында торып тормаслармы? Кинога барыр идек. Илья. Асыл, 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 ни булды сиңа? Нигә елыйсың? Син терелгәч, мин шат. Мин дә шат. Тик нигә инде еларга? Ну, авырдым ди. Аның каравы синең яныңда булдым. Рәхәтләнеп Самат белән уйнадым. Беләсең килсә, мин тагын бераз авырыр идем әле. Авызыңнан җил алсын. Юкны сөйләмә. Бала уянды. Улым, улым уянган. Оллоло, үз, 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 үз. Торасың, улым? Торам. Тора, тора, кил яныма. Оп, әйдә кил янына. Әйдә, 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 әйдә. Я, кем бу? Әйт әле, кем бу? Әттә. Ә мин кем, әйт? Әннә. Әннәсе. Ә син кем? Син Я? Самат. Я? Самат. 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 Менә күрәсеңме, нинди күңелле? Ә син елыйсың. Менә тиздән синең авылга бабайлар янына кайтып килербез. Бәхиллек бирми карасыннар, ә? Саматның нинди икәнен күрсәләр, күңелләре йомшап, һәммәсен онытырлар. Ах, Самат. Ләкин без кайта алмадык. Автобазага өстәмә йөкләмә салдылар. Дөресрәк, аны без үзебез алдык. Беренче булып, әлбәттә, мин чыктым. Моңа мин әле дә үкенмим. Әмма бәхетсезлек мөгаен шуннан башланып киткәндер. Ул болай булды. Шулай бер кичне автобазага кайтып кердем. Машиналар күп, тик берсе бер йөк төями тора. Мин Алибәк янына килдем. Нәрсә булды? Менә Кытай эшчеләре завод җиһазларын тизрәк җибәрүебезне үтенеп, телеграмма сукканнар. Заводны срогыннан алда хутка җибәрергә уйлыйлар икән. Шуннан? Калганы бездән. Күрәсеңме, эшелоннар килеп, күпме җиһаз калдырдылар. Тагын да булачак. Кулдан киләме, юкмы, тырышырга кирәк. Ә Кытай эшчеләре көтә. Безгә ышаналар. Аларга көне, сәгате кадерле. Менә шулай, иптәшләр. Министрлыкка шалтыратып карыйм, бәлки ярдәм җибәрерләр. Шулай да өмет итмәскә кирәк. Ни эшләргә соң, иптәш Аманжолов, ә? Ни эшләргә икәнен үзем дә белмим әле. Тиз генә белеп тә булмый шул, иптәш Аманжолов. Габаритлы йөк бит. Кузовка өч-дүрттән артыгы сыймый. Көн-төн ташыганда да язга сузылачак. Шул шул менә. Шулай да эшләргә кирәк. Дөрес, эшләмичә булмый, егетләр. Ярый. Ярый, егетләр, хәзергә кайтыгыз. Иртәгә барыгыз да уйлап килегез. Исләренә төшкән. Бер тиредән ике тун тегеп була микәнни? Баштарак уйлыйлар әле. Без дә гел шулай инде. Көймә комга терәлдисә, әйдә, шофер туганнар, коткарыгыз, диләр. Син, Исмаил, базар бичәләре кебек сөйлисең. Монда уйларга кирәк. Нәрсәсен уйлап торасың аның? Прицеп тагарга кирәк. Күрдегезме? Ну-ка, тыныңныр әле. О, аек икән. Алай булгач тиледер. Туктагыз! Китми торыгыз! Мин чынлап әйтәм. Прицеп тагарга бик мөмкин. Мин шофер булып эшли башлаганда синең әле төпсез ыштаныңда булмагансың, бала. Сән шантан мәйданы түгел. Кызганып әйтәм, кешене көлдермә. Шофер түгелсез. Хатыннар өере. Ану, ану таралыгыз. Туктагыз дим. Ә син, Ильяс, аңлатыбрак сөйлә. Нәрсә сөйләп торасың? Далон үткеле аша бер машинаны буксирга алып, юл участогына алып барган идем. Йөге дә бар иде. Менә шул. Җантай күрде әнә. Эй, Җантай, әйт әле. Хәтерлисеңме, юлда очрашкан идек. Җантай! Эй, бер тапкырга әллә ниләр эшләп була, әзме андый хәлләр. Без бала түгел. Ләкин безнең трассада прицеп йөртү тыелган. Тыелган. Хәвефсезлек инженерына әйтеп кара әнә, ул сиңа күрмәгәнеңне күрсәтер. Синең аркада под суд китсенмени. Әйтер сүзем шул. Бу эшкә рөхсәт бирмәячәкләр. Ничек ул рөхсәт бирмәячәкләр? Ярар, бәхәсләшмик. Уйларга кирәк. Тик синеңчә ашык-пошык түгел, Ильяс. Прицеп такта, әйдә җибәр дип кенә булмый. Барысын да ныклап уйлау, әзерләү кирәк. Сез монда уйлап нитеп торганчы, мин эшләп күрсәтәм. Шунда күрерсез. Хәдичә! Әү! Мин синең янга керә идем, Хәдичә. Мин кайтам инде. Киттек алайса, озата барам. Киттек. Өшисеңме? Син булганда өшенмим. Иртәгә кайчан дежур торасың? Икенче сменада. Нигә? Миңа прицеп кирәк. Әйе. Мин Далонны прицеп тагып үтәргә тиеш. Бүген бездә бик зур бәхәс булды. Прицеп тагып булмый диләр. Ә мин исбат итәргә тиеш. Ильяс, юкка гына син андый эшкә тотынасың. Ышан миңа, син миңа прицеп бир. Курыкма, ул бу булмас. Сөйләштекме? Нишлим? Каршы килә алмыйм. Рәхмәт, Хәдичә. Иртәгә күрешербез. Кичкә бөтен кәгазьләрне әзерләп куй. Аңладыңмы? Китми тор. Ашыкма. Өйгә бар. Бүген тулай торакта кунасыңдыр бит. Өйгә, Хәдичә. Тыныч йокла. Икенче көнне кич Хәдичәдән кәгазьләрне алдым да гаражга ашыктым. Машинаны бер прицеп янына алып килдем. Беркем дә юк. Күлдә дулкын чайкалу гына ишетелеп тора. Йөк төягәндә дә ул бу булмады. Машина кузовына да, прицепка да тулысынча төяделәр. Трассага чыктым. Далон якыная башлады. Даешь, Далон! Даешь, Синцзян! Таң алдыннан өйгә кайтып кердем. Баштан аяк пычрак килеш туп-туры өйгә килеп кердем. Юынасыңмы? Суны кичтән үк җылытып куйган идем. Далонда прицепны ташлап калдырдым. Нинди прицепны? Нинди булсын? Тимер, яшел төстә 0038. Барыбер түгелмени сиңа? Урлап алып киттем. Аңлыйсыңмы? Урладым. Ни өчен? Нәрсә ни өчен? Далонны прицеп белән үтәргә уйлаган идем. Беләсеңме? Сүземне сүз итәргә уйлаган идем. Менә яндым. Нишләп утырасың инде? Нишлим соң? Кире автобазага кит. Ничек, прицепсызмы? Аңлатырсың. Нәрсә сөйлисең син? Нигезем белән мин аларга барып күреним. Гафу итегез, ялгыштым, кичерегез дип әйтимме? Әйе. Булмый. Теләсәләр нишләтсеннәр. Куркак. Нәрсә? Ильяс. Мин бөтен көчемне җыеп диспетчерскийга киттем. Мә путевканы. Сүз булдымы? Булды. Сине трассадан алдылар. Алдылар? Бөтенләйгәме? Бөтенләй алып ремонтка күчерергә уйлаганнар иде. Егетләр яклап чыкты. Әлегә эчке рейста калдырдылар. Начальник янына кер әле чакырган иде. Кермим. Миннән башка үзләре хәл итсен. Үкенмәячәкмен. Ну, ничек герой? Үзеңнекен исбат иттеңме? Үзеңнең эт икәнеңне күрсәттеңме? Файдасы тимәс микән дип уйлаган идем. Алдама! Üх! Үзеңне күрсәтергә теләдең син. Менә мин кем диясең килде. Шуның аркасында әйбәт эшне тумас борын күмдең. Хәзер бар әнә, бар. Исбат итеп кара. Рецепт тагып була диген. Эх, балда. Бәйләнмә әле, синнән башка да күңел булгана. Мин Алибәк яныннан киттем дә чәйханәгә кердем. Ник башыңны идең, егет? Нәрсә? Әллә бер үзеңә күңелсезме? Әйдә алайса бергә эчик. Мә, тот әйдә. Нигә шатланасың әле? Нигә шатланмаска? Син булганда миңа берни кирәкми. Нигә җебедең? Мин сине ныктыр дип уйлаган идем. Әйдә, ни булса шул булыр. Молодец син, Хәдичә. Әйдә киттек, кайтабыз. Әйдә. Мин синең алда гаепле, Хәдичә. Тик бел, сиңа сүз тидертмәм. Җавабын үзем бирәчәкмен. Оныт инде шуны, кадерлем. Тынгысыз кеше син. Гел каядыр ашкынасың, ә синең өчен миңа кыен. Мин үзем дә шундый идем. Дөнья артыннан куып җитеп булмый. Ни табасың, шуны алып калырга кирәк. Язмышны нигә үртәргә? Монысын кем ничек аңлый бит. Бәлки синең сүзең хактыр да. Менә мин кайтып та җиттем. Нинди уйга калдың, сөеклем? Арыдыңмы? Кайтырга еракмы? Зыян юк. Ничек тә кайтырмын әле. Исән бул. Кулың туңган бит. Тукта, тукта, җылытам. Китәсеңмени? Әйе. Исән бул. Китмә. Мин хәзер синсез яши алмыйм. Син минеке. Син һәрвакыт минеке идең. Миңа син яратсаң җитә, Ильяс. Башкасын таләп итмим. Әнә, Ильяс үзе дә килгән. Гаражга шул кереп бара бит. Ильяс! Ильяс! Тукта әле! Тукта дим, тукта! Бу шайтан алгыры! Әзерлән, Ильяс, миңа напарник булып барырсың. Сынау рейсы булыр. Прицеп тагабыз. Прицебың да үзең дә кирәкмисең. Син нигә тузынасың әле? Үзең гаепле бит. Ни пычагыма бәйләнәсең әле син миңа? Җитте. Миңа бернинди дә прицеп кирәкми. Напарник булып барасым да юк. Ишеттеңме? Үзең башладың. Хәзер шүрләп сызарга уйлыйсыңмы? Теләсәң ничек аңла. Эх. Син аңа бик шәп әйттең, Ильяс. Кемгә? Алибек активистка. Тешенә таш дигән кебек булды. Авызына су каптымыни, новатор? Анда синең эшең булмасын. Нишләп булмасын? Син үзең дә аңлагансыңдыр бит инде. Без шоферларга прицеп пычагыма да кирәкми. Нишләгәннәрен беләбез без. Эш нормасын арттырдыңмы? Юлны киметтеңме? Бәяне кисәләр. Нигә безгә үз кесәбезгә үзебез керү кирәк? Бер көнлек дан, ә соңыннан без сиңа үпкәләмибез. Тик әлеге сүзеңнән кайтма. Без дигәнең кемнәр алар? Син үзеңме? Мин генә түгел. Алдыйсың ач кернә. Сиңа үч итеп прицеп белән йөри башлыйм. Җанымны фида кылам, әмма йөрим. Ә хәзер эзең булмасын. Мин синең ипи шүрлеңә менеп төшәргә дә күп алмам. Җә, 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 җә. Бик кызма. Синең ише гаделләрне беләм мин. Бик кирәк иде. Хәдичәне әйтсәң инде, әйдә, йөри бир. Эх, син. Мә! Эх, хулиган! Бандит! Сугышырга телисеңме? Синең өчен дә закон бар. Кулыңа ирек бирәсең, үч кайтарасыңмы? Нәрсә булды? Ни өчен сугышасыз, Янтай? Дөреслек өчен. Күзенә карап дөресен әйткән өчен. Прицепны урлап далонда калдырды да, үзен буяды да, хәзер исә аның хатасын намус белән башкалар төзәтә башлагач, сугышырга итә. Хәзер аңа файда юк шул, дан ычкынды. Подлец син, Ильяс, подлец! Кулыңнан килмәс эшкә тотындың да. Хәзер үч аласың. Ярый, синсез дә эшләрбез. Геройсыз да. Мин бер сүз дә әйтмичә машинага кереп утырдым да выжлап автобаздан чыгып киттем. Өйгә алганымны эчеп, караңгы төшкәндә генә кайтып кердем. Икенче көнне автобазга барганда Алибәкне очраттым. Ул прицеп тагып килә иде. Далон артта калган. Далон җигелгән иде. Алибәктән соң башкалар да прицеп тагып йөри башладылар. Һәр эштә башлап җибәрү генә кирәк бит. Алибәкне очраткан көнне мин автобазага караңгы төшкәч кенә кайтып кердем. Тулай торакка киттем. Юл уңаенда тагын чәйханәгә сугызылдым. Мин күп эчтем, ләкин аракы мине исертмәде. Чәйханәдән кәефем төшеп чыктым. Монысында инде уйлап нитеп тормыйча, Кадишәләргә киттем. Шуннан башланды. Көндезләрен эштә, кичләрен Кадишә янында. Аның янында ничектер уңайлы, тыныч. Гүя мин үз-үземнән, кешеләрдән, дөреслектән кача ала идем. Өйгә кайтсам, тизрәк китү ягын карыйм. Ильяс, карале, Самат тәпи баса башлады. Китче әле. Кая, кая, кая? Әнә үзе өстәл астында. Ого! Шуышып йөри бит. Хәзер күрерсең. Яле, улым, әтиңә тәпи басып күрсәт әле. Яле, опа, менә шулай. Ә хәзер кил. Кил, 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 кил. Кил, кил, кил. Ипләбрәк, Ильяс, сытасың бит. Үске. Чишен. Опа, кил үземә. Ой, ой, Тиздән улым минем дәү булыр. Шунда әнисе дә эшли башлар. Бар да җайланыр, рәтләнер, шулаймы, улым? Ә син, Ильяс? Ярый, мин китим инде. Кая китәсең? Бүген дә өйдә кунмыйсыңмыни? Чәй эчеп ал ичмасам. Вакытым юк, китәргә кирәк. Үзең беләсең бит, хәзер шундый эш. Юк. Моннан соң да болай яшәү мөмкин түгел. Хәдичә, гафу ит. Оныт. Арабызда ни булган, бөтенесен оныт. Ләкин язмыш бөтенләй башкача хәл итте. Бер көн үткәч, кичкырын өйгә кайтып кердем. Өйдә бер кем дә юк. Ишек тә бикле түгел иде. Ягылмаган мичтән мәет чыккан өйдәгедәй җансызлык бәреп тора. Мин Самат караваты янына килдем. Карават буш иде. Асыл. Асыл. Асыл! Мин күршеләргә кердем. Бензоколонка янына чабып бардым. Ләкин беркем бер нәрсә белми иде. Киткән. Белгән. Димәк, асыл авылларына кайтып киткән. Туган йорт бусагасын бер үзе ни йөзе белән бала күтәреп кайтып керде икән? Бер минут кичекмичә авылларына китәргә кирәк. Тиз генә йөкне бушаттым да, машинаны урамда калдырып, диспетчерскийга документларны бирергә кердем. Хәдичә. Әйе. Ал әле тизрәк. Бер-бер хәл булдымы әллә? Асыл юк. Ташлап киткән. Чынлапмы? Ой. Ой. Гафу ит мине, Ильяс. Мин. Нәрсә? Мин. Нәрсә мин? Юньләбрәк сөйлә, ни беләсең? Ничек булганын мин үзем дә белмим. Ихлас күңелдән әйтәм, Ильяс. Кичә шулай проходнойда торган вахтер тәрәзәмә шакыды. Ниндидер бер кыз сине күрергә тели, диде. Асылны мин шундук таныдым. Ул тын гына миңа карап торды да, дөресме дип сорады. Ә мин, мин үз-үземне белештермичә кинәт, әйе, дөрес, барысы да дөрес, ул минем белән тора, дидем. Ул кот чаккандай читкә тартылды. Ә мин өстәлгә капландым да үкереп елый башладым. Үзем тиле кебек, ул минеке, минеке, дип бер үк сүзне тукыдым. Мин аны бүтән күрмәдем. Кичер мине. Тукта, тукта, сине каян белгән ул? Җантай эше. Ул әйткән, миңа да янаган иде. Син ул хәшәрәтне белмисеңмени? Асыл янына кит син, Ильяс. Тап үзен. Мин юлыгызга башка аркылы төшмәм. Кая булса да китәрмен. Кич булганда авылга барып җиттем. Таныш өй янына туктадым да машинаны кычкырттым. Өйдән асыл урынына Исәннәрмесез, апа? Ә, синмени әле бу? Шундый хәлләрдән соң әле син миңа апа дисеңме? Күземнән югал. Эзең булмасын монда. Сукбай, килмешәк. Минем газиземне алып китүең җитмәгән, тагын килдеңме? Оятсыз! Бар бәхетебезне пычраттың син. Асыл сине күрергә дә теләми. Ул көнне мин Ыссык күл буенда бик озак бәргәләнеп йөрдем. Ай яктысында күл котырына иде. Ах, Ыссык күл! Мәңге кайнап торган күл. Ләкин ул көнне син боздай салкын идең. Мин капланып яткан көймә төбендә бик озак утырдым. Шунда кемдер яныма килде. Ипләп кенә кулын иңбашыма куйды. Карасам, яныма Кадишә килеп баскан иде. Берничә көннән соң без Фрунзега киттек. Анда без Анархай даласын үзләштерергә җибәреләчәк экспедициягә эшкә кердек. Мин шофер, Кадишә эшче булып эшли иде. Әнә шулай итеп, яңа тормыш башланды. Өч елдан артык вакыт эчендә Анархайны без аркылыга буйга кичтек. Коелар казыдык, юллар салдык, базалар төзедек. Без Хәдичә белән авырлыктан курыкмадык. Һәм әйтергә кирәк, начар да тормадык. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшәдек. Ләкин хөрмәт бер, мәхәббәт икенче нәрсә. Мин инде баргач ук диярлек дуамал чыгып китүемә, Асыл янына кабат бармавыма үкенә башлаган идем. Ә соңгы ярты елда аны да, улымны да сагыну түзә алмас дәрәҗәгә җитте. Хәдичә моны белә, ләкин мине гаепләми иде. Ахырда без аңлаштык һәм аерылыштык. Кайттым. Бер кая тукталып тормастан, туры Асыллар авылына киттем. Менә ул таллар үсеп утырган таныш ихата. Балчык дуваллы ихата. Курку һәм борчылудан тәнемә салкын йөгерде. Икеләнеп кенә капкага таба юнәлдем. Ничек юк? Юк инде. Әни лесхозга кунакка китте. Әти тракторларга су ташый. Ә Асыл кайда? Асыл? Асыл күптән китте. Шул китүдән кайтмадымыни? Кайтты. Җизни белән һәр елны кайталар. Апа әйтә, җизни бик әйбәт кеше ди. Мин машина мазарда көтеп тормастан җәяү китеп бардым. Район үзәгенә төнлә генә барып кердем. Ә иртән автобазага барырга дип хәл иттем. Автобазда мине әйбәт каршы алдылар. Мине белгән иптәшләремә рәхмәт. Үткәннәрне сорап тормадылар. Мин үзем дә барысын да онытырга, искә төшермәскә тырыштым. Кайчандыр семьям белән торган йорт турысыннан як-якка да карамыйча җилдәй уза, хәтта бензоколонкага да заправкага да туктамый торган идем. Шулай да мин үткәннәрдән котыла алмадым. Үз-үземне алдый алмадым. Ул көнне мин Кытайдан кайтып килә идем. Тыныч кына кайтам, берни дә уйламыйм. Ләкин күлгә борылган чатка җиткәч, дөрт итеп киттем. Зәңгәр ыссык күл өстендә ак кошлар әйләнеп йөри иде. Үзем дә сизмәстән машинаны күлгә таба бордым. Һәм нәкъ теге вакыттагы шикелле чирәм өстеннән туп-туры күлгә таба киттем. Тик янымда асыл гына юк иде. Кызыл яулыклы гүзәлкәй генә. Әй, кайда соң син? Мин яр читендә бик озак басып тордым. Аннан автобазага кайттым һәм үземне тыя алмыйча тагын ычкынып киттем. Ярсып авырткан йөрәгемне басар өчен тагын чәйханәгә барып кердем. Билгеле, бер-ике куйсаң, соңыннан тыелу авыр. Икенче көн юлда закусочныйга туктадым. Беренче стаканнан соң күңел күтәрелгәндәй булды. Аннан тагын каядыр сугылып 100 грамм эчтем. Тагын өстәгәнмен. Һәм менә шунда аракы үзен сиздерде инде. Төн карасы күз алдымны каплап төшкәндәй булды. Кулларым инде миңа буйсынмый иде. Минут саен кысулый барган машина юл буйлап түбән оча иде. Аннан машина каядыр килеп бәрелде. Фаралар сүнеп, күземне караңгылык басты. Күпме ятканымны хәтерләмим. Кинәт бик ерак итеп сөйләгән тавышлар ишеттем. Әллә авария булды микән? Карыйк әле. Кая, кая, яктырт әле. Ага, исән. Тик исерек. Әйдә, әйдә, тизрәк юлны бушатырга кирәк. Яле, яле, дус кеше, әйдә, читкәрәк шуыш аласыңмы? Машинаңны юлдан алыйк. Эх, нәрсә булды сиңа, дус кеше? Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә, әйдә, әйдә. Машина нык яньчелгән. Ул кадәр үк түгел, юлга аркылы китереп салган. Әйдә. Алай булгач, хәзер китәм. Туктале, тукта. Төн кун. Иртәгесен күз күрер. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә. Ул минем кулны үзенең иңбашына салды да караңгыда каядыр алып китте. Без бик озак бардык. Аннары ул мине ниндидер бер өйгә алып керде. Урындыкка утыртып өсне чишендерә башлады. Шунда гына мин аңа карадым. Һәм шундук таныдым. Ул кеше юл мастеры Байтимер иде. Теге вакытта машиналарны далон аша тартып алып барган кеше иде. Гафу үтенеп рәхмәт әйтергә авызымны ачканда, нәрсәдер дөбердәп идәнгә төште. Мин борылып карадым. Ишек төбендә таралып яткан утыннары янында Асыл басып тора иде. Нәрсә булган? Борчылма, Асыл. Шофер бераз гына бәрелгән, ятып торсын. Йод. Йод? Йодны күршеләр алып чыккан имин хәзер. Бар. Җәрәхәтеңне башта юарга кирәк, туганкай. Әти! Мин хәзер керәм, улым. Су гына алып керәм. Самат. Менә, менә булды. Кил әле, туганкай. Әйдәле. Бу сезнең улыгызмы? Әйе, минеке. Кара әле, улым, син нишләп йокламыйсың әле? Кара син кылыкайны. Барсын да беләсе килә. Яле, бар, урыныңа барып ят. Бар. Әни кая? Хәзер кайтыр. Менә булды. Әнә кайтты да. Бар, улым, ят инде, бар. Ә мин менә абыеңа йод сөртәм. Ах, түз, туганкай, түз. Мондый эш өчен сине ныграк өтәләргә иде дә. Ярый инде, кунак кеше дип бер юлга калдырам. Ага. Түз, түз, туганкай. Булды. Порядок. Төзәлер. Асыл, чәй куйсаң иде. Хәзер куям. Асыл, үзем дә булышырмын. Хәзер. Самат, тагын чыктыңмыни әле син? Әй, улым, улым, улым. Исемең ничек синең? Самат. Ә синеке ничек, абый? Минеке? Мин Ильяс абыең булам. Улым, бар инде, Самат. Ят. Соң бит хәзер. Әти, тагын аз гына торыйм инде. Ай. Я, я ярый алайса. Ә хәзер без әнкәң белән чәй алып керәбез. Син үскәч кем буласың, Самат? Шофер булам. Машинада йөрергә яратасың? Яратам. Тик мин кул күтәрәм, ә мине берәү дә утыртмый. Ә мин сине иртәгә йөртермен. Телисеңме? Телим. Иртә таңнан Асыл белән Байтимер тышта хуҗалык эшләренә тотынгач ук мин сикереп тордым. Әкрен генә, аяк очына баса-баса гына Самат янына килдем. Үбеп, тиз генә бүлмәдән чыктым. Байтимер белән машина янына киттек. Мотор бик әкрен җанланды. Ул арада Асыл ике чиләк белән кайнар су китерде. Мин кабинага утырдым. Байтимер свечаларын тикшерә башлады. Шул чакта Самат чабып килде. Асыл аны тотып алды да җибәрмичә кабина ишеге янына басты. Ә миңа шелтә белән, сызлану белән карады. Ачык ишектән мин Асылга иелдем дә, мотор тавышыннан файдаланып әйттем. Асыл, малайны ал да утыр. Теге вакыттагы кебек бөтенләйгә алып китәм. Утыр. Юк. Әни, абый белән китик, ә? Ярамый, Самат. Әни дә, әни, әйдә китик инде. Әни, әйдә китик инде. Әни дә. Асыл башын иеп китеп барды. Борылып та карамады. Ә Самат аның кулыннан тарта, китәсе килми иде. Икенче көнне кире кайтышлый юл участогы яныннан үткәндә мин Саматны күрдем. Үзеннән зуррак малайлар белән уйнап утыра иде. Мин машинаны туктаттым. Самат! Самат! Безне йөртергә килдеңме? Әйе. Әйе. Бу безнең абый. Безнең. Ярый, балалар, бик ерак китмик. Барыгыз инде, өйләрегезгә кайтыгыз, ярыймы? Оппа! Әйдә, әйдә, яле, сикер, оппа! Менә, менә шулай, оппа, әкрен генә, оппа, менә шулай. Ярый, барыгыз, кайтыгыз. Хушыгыз, барыгыз, кайтыгыз. Самат! Абый! Туктале, бер сүз әйтәм. Бар. Кайт, Самат. Бар. Мин яңадан тугандай булдым. Рейска чыккан саен күңелемә нур иңә. Чөнки юл өстендә улым көтеп торганын беләм. Беренче май якынлашып килә иде. Мин улыма бәйрәм бүләк алырга уйладым. Үзе йөри торган уенчык машина сатып алдым. Ләкин юл буенда Самат юк иде. Самат кая соң? Самат өйдә. Авырый ул. Авырый? Юк, авырмый. Аны Асыл апа җибәрмәде. Ни өчен? Белмим. Ярамый. Барма ди. Асылның бәгыре шул кадәр катымыни? Юк. Аның үзгәреп китүенә ышанмыйм. Чынлап та Самат чирләп киткәндер. Бәлки берәр дару табарга кирәктер. Бәлки больницага илтергә кирәктер. Кайгыга төштем. Кире кайтканда улымны күрергә шул кадәр ашыктым. Мин аны күрүемә ышана идем. Әйе, күңелем белми сизмәгән икән. Юл буенда мине Самат көтеп тора иде. Абый, шофер абый! Авырып алдыңмы әллә, улым? Юк, әнием җибәрмәде. Ул әйтте, ул әйтте, ул абый машинасына утырып йөрмәде, ә мин еладым. Бүген ничек килдең соң? Әтием җибәрде. Балаларны утыртып йөрисе килә икән, йөрсен әйдә, ди. Шулаймыни? Эх, сине. Самат. Ә мин әйттем, шофер булам дидем. Ниндие генә булырсың әле. Беләсеңме, мин сиңа ни алып килдем, ә? Ни? Кара әле. Оппа. Оппа. Кечкенә шоферлар өчен моннан да әйбәт уенчык юк. Мин һәрвакыт синең белән йөрермен. Яме, абый? Әлбәттә шулай. Ә синең беренче май бәйрәмендә калага барасың киләме? Килә. Машинаны флаглар белән бизәрбез. Ә соңыннан мин сине кире китерермен. Әгәр сиңа ошаса, бөтенләй калырсың. Без кабинада яшәрбез. Мин сине һәрвакыт үзем белән генә йөртермен. Бер кая да җибәрмәм. Аерылышмабыз. Телисеңме? Телим. Әйдә, абый, хәзер үк китик. Шулай бит ул. Кайвакыт зурлар да балалар кебек була. Мин икеләнеп кенә моторны кабыздым. Шулай киттек. Әмма шунда исемә килеп, кайнар тир бәреп чыкты. Нишлим мин? Машинаны туктатырга иттем. Ләкин Самат ирек бирмәде. Тизрәк, абый, кызуырак барыйк. Мин тизлекне арттырдым. Нәкъ шул чакны алда шоссены яңартып йөрүче грейдер күренде. Ә аның артында Байтимер тора иде. Әнә минем әти. Абый, әйдә, әтине дә алыйк. Кабинада аңа урын юк бит, Самат. Әти янына барасым килә. Тукта! Әти янына барам. Тукта! Самат. Синең белән барасым килми. Әти! Самат. Самат. Самат, елама. Я, елама инде. Мин хәзер сине илтеп куям. Кире илтәм, елама гына. Кирәкми, илтмә. Мин әти янына үзем барам. Ишекне ач. Ач! Самат, яшьме син? Улым, еларга ярамый. Улыкаем, елама. Машинаңны да оныткансың бит. Мә, ал. Кара әле, кара әле ничек яхшы йөри. Кирәкми. Тукта, Самат. Тукта. Мин бит синең... Мин бит... Самат. Беләсеңме? Мин кыяга сөялеп бик озак карап тордым. Шуннан соң гына киттем. Уенчык машина янында туктадым. Ул канауда асты өскә килеп ята иде. Битем буйлап яшь ага башлады. Менә бетте дә, дидем мин зур машинама. Миңа моторның җылысы бәрелә иде. Улым белән соңгы очрашуның шаһиты булган машинадан бик кадерле бер тойгы килгәндәй иде. Моннан соң инде әлеге эштә эшләү мөмкин түгел иде. Күз күргән якка китәргә, югалырга гына кирәк иде. Китәсе көнне мин күл буена Асыл белән бергә басып торган урынга бардым. Мин Тяньшан таулары белән Ыссык күл белән хушлаштым. Хуш, Ыссык күл, җырланып бетмәгән җырым. Сине, синең зәңгәрлегеңне, яшел ярларыңны үзем белән алып китәр идем дә, булдыра алмыйм. Шуның кебек үк яраткан кешемне дә үзем белән алып китә алмыйм. Хуш асыл, хуш кызыл яулыклы гүзәлкәем. Хуш, сөеклем. Бәхетле бул. Сез кыргыз язучысы Чыңгыз Айтматов әсәре буенча эшләнгән Кызыл яулыклы гүзәлкәем дигән радиоспектакль тыңладыгыз. Инсценировка авторы һәм режиссеры Гали Хөсәенов. Рольләрне башкардылар. Автордан Шәүкәт Биктимер, Асыл Шәхсәнәм Әсфәндиярова, Асылның әнисе Асия Харисова, Җантай Дилүс Ильясов, Хәдичә Асия Галиева, Кода Габдулла Фәтхуллин, Әлибәк Әсһәр Шакир, Байтимер Дамир Хәйруллин, Амазулов Ринат Таҗетдин, шофер Рауил Шәрәфи, бала Әминә Гобәйдуллина, Самат Әминә Вәлиева. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.